أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. Bu tормышта күп кенә үзара низакларыбызны без өйрәндек хәл итәргә. Хәл итмәсәң, әлбәттә, ул низак тора, үсә, тагын да зуррак проблемага әйләнергә мөмкин. Бөтен низакларны да тыныч кына, сөйләшеп кенә хәл итеп булса бик әйбәт булыр иде. Кай вакытта аңлашылмаучылыкларны без куллар белән сәтә башлыйбыз. Күрергә мөмкин хәзер кая гына булса да кеше, хәтта юлда булса да әйткән сүз эчендә, караган караш эчендә сугышырга гына тора. Менә мөселман кешесенә нишләргә бу очракта? Мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кешесе үзе башлап бер вакытта да сугышырга тиеш түгел. Беренчедән, мөселманнарга гомумән башка кешегә кул күтәрү тыела, чөнки ул Аллаһы Тәгалә барлыкка китергән зат. Аллаһы Тәгаләнең яраткан затына, бәндәсенә ул кул күтәрә. Мәсәлән, безгә мөселманнарга кешенең йөзенә сугу катгый рәвештә тыела. Хәтта, мәсәлән, сугышкан вакытта да син хаклы булсаң да, йөзенә сукмаска, кагылмаска тырышырга кирәк. Ул гына түгел, хайванның йөзенә сугырга ярамый безгә хәтта. Кешенекенә генә түгел. Демәк, әйттек, мөселман кешесе үзе башлап кул күтәрми дидек. Сиңа каршы кул күтәрсәләр ни эшләргә? Бу очракта мөселман кеше үзен, хатынын, гаиләсен сакларга, якларга тиеш. Я булмаса урамда зәгыйф бер кешегә кул күтәрсәләр, ул нишләргә тиеш? Ул шулай ук аны якларга тиеш. Шуңа күрә мөселман кеше көчле булырга да тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: Аллаһы Тәгалә көчле мөселманны ярата, зәгыйф мөселманны түгел ди. Мөселманнар физик яктан көчле булырга тиеш. Ләкин бу көч аның үзен, шулай ук гаиләсен, зәгыйф кешеләрне яклар, саклар өчен кулланыла. Ләкин сугышкан очракта да мөселман кешесе арттырырга тиеш түгел. Мәсәлән, сиңа сукканнан артыграгын сукмаска тырышырга кирәк. Ул гына түгел, әгәр дә теге кеше туктаса, син дә туктарга тиеш. Әгәр дә теге кешедән бүтән начарлык янамаса, туктарга тиеш син. Я булмаса синең сугышуың теге кешене туктату өчен булырга тиеш, ачу белән аннан үч алыр өчен түгел, я булмаса аңа ниндидер җәрәхәтләр салу өчен түгел. Чөнки әгәр дә без ачу белән теге кешегә начарлык теләп, җәрәхәт китерәм дип сугышсак, без гынахка кирип китәбез. Хәтта бу очракларда теге кеше үлеп тә китәргә мөмкин. Мәсәлән, Муса алейхиссалам үз кавымының кешесен яклаган вакытта Фиргавн кавымындагы кешегә битенә берне суга, бер генә тапкыр суга. Ләкин шулай килеп чыга, теге кеше үлеп китә. Муса алейхиссалам пәйгамбәр булып та, шушы хәлдән соң бик каты куркуга кала. Фиргавн аны җәзалар дип, кеше үтергәне өчен, ул хәтта илдән качарга мәҗбүр була. Һәм аннан соң ул тәүбә кыла. Я Рабби, мине гафу итте. Мине шайтан кытыртты ди. Мин моны эшләргә теләмәгән идем ди. Мин үз-үземә зыян китердем. Я Рабби, кичер мине ди. Ягъни, ул хәтта зәгыйф кешене яклап сугышка кирип китсә дә, шуның өчен тәүбә кыла, чөнки ул кирәгеннән артык көч кулланган. Менә шуның өчен мөселман кешесе һәр вакытта да аңларга белергә тиеш. Аңа көч тәкәбберлек өчен, үзен күрсәтер өчен түгел, бәлки кемнедер яклар, саклар өчен бирелгән. Башлап инде сугыш башлау турында, бу моның турында бөтенләй сүз барырга мөмкин түгел. Кай вакытта бит сиңа, мәсәлән, берәр нинди начар сүз әйтсәләр, синең дә аңа сүз генә әйтеп каласы түгел, берне китереп сугасылары килә. Менә болай сугырга һич тә ярамый. Сиңа кул күтәрмичә, син беренче булып бер вакытта да кул күтәрә алмыйсың. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. الله أكبر.